Dostlar, siz жер yüzündегі ең күшлі iki hayvanını білесіз ме? Нәрсе? Яқшы. Юлбарыс білен арыслан түгел. Жоқ, алар түгел. Қазір мен сізге көрсетем аларны. Білмейміз, Ғали Ғалимович, қалай қыз. Міне алар, кәже білен сарық. Нәрсе? Шаққаттығыз, аптырадығыз ма? Нек? Алар күшлі түгіл. Нешік кіна күшлі? Сіз нәрсе? Ғабдулла Тоқайны оқымадығыз міне? Кәже білен сарығын. Оқымасағыз, міне мен сізге қысқа шағына сіз әйтіп аңладып көрсетем. Кәже білен сарық. Икісі япа-ялғыз орманда. Түнлі. Аларға қаршы 12 бүрі. 12 бейті ол бірау гіне де түгел. Алар икісі гіне. Шол 12 бүріні жеңіп, алардан құтыла алғаннар. Өзлерін мақтайым. Бұ йұрт хайуанлары турында әйдәгіз. Видео қарап алыг әлі. Видео қарайбыз сіздің тұрда. Кәже кіші құлға иелештірген ең бірінші хайуанларының бірсі. Оның тәні қойы йон білән қопланған. Аяқлары ұзын һәм төз, құйрығы қысқа, көзлері зор, құлақлары тұрпайып тұра, башында ұшлы мігізлері бар. Ата кәженің де, ана кәженің де сақалы бар. Бұ хайванлар бик яқшы күрә, шәп сикірә, жеңіл генә түкә тауларға менә. Кәже, ширәм, еш ағачларның яфраклары һәм ботаклары белән туклана. Ул пычрак су эчми, бузылган азык ашамый. Бу хайваннар гадәттә 10 яшькә кадәр яши. Әмма иң карт кәҗәгә 24 яшь. Кәҗә гадәттә 1, сирәгрәк 2-3 кәҗә бәтие таба. Кәҗә бәтие 1 ай буе әнисенең сөте белән туклана. Аннары әкренләп олы кәҗәләр ашаган ризыкка ияләшә. Кәҗә безгә бик тәмле һәм файдалы сөт бирә. Аннан сыр, иремчек, коймак һәм йогурт ясыйлар. Әмма Ангора, Кашмир, Оренбург тукымлы кәҗәләрне кешеләр йон һәм мамык өчен асрый. Кәҗә мамыгыннан матур шәлләр, бияләйләр һәм йөкбашлар бәйлиләр. Сарык зур булмаган йорт хайваны. Аның тәне куе бөдрә йон белән капланган. Сарыкның күз карасы туры пычмаклык формасында. Шуңа күрә ул башын бормыйча да ян ягында ни булганын күрә ала. Бу хайванның аяклары төз, учларында тояклары бар. Йорт сарыклары сак хайваннар. Алар көтүләргә берләшеп яши. Бер-берсе белән ис ярдәмендә аралаша. Ис сарыкның күзләре янындагы һәм бармаклары арасындагы бизләрдән бүленеп чыга. Бу хайваннарның тавышлары бер-берсеннән аерылып тора. Әни сарык, мәсәлән, үз бәрәнен тавышыннан танып ала. Сарыкның хәтере бик яхшы. Ул көтүдәге 50-гә якын сарыкны һәм хуҗасын исендә калдыра ала. Бу хайван үз-үзен даваларга сәләтле. Моның өчен ул кирәкле дары үләнен табып ашый. Сарыклар безгә җылы йон бирә. Йонны өрләп, җеп ясыйлар. Ул җептән төрле җылы киемнәр бәйлиләр. Сарыкның сөтеннән брынза, фета, рикотта дигән сырлар җитештерәләр. Достларым, мілдігіз мені сарық білән кәжәнің ниндиліктеріне? Хәтті Тоқай, хәтлік Тоқай, бейік Тоқайыбыз, алар турында шиғыр язған. Тоқай. Біз битаң білән таныш хәтірлейм, пішен базарларында бірге кесік башлар yazып бергенні. Тоқай дегенні, Тоқайның да бит әлминім турда шиғыры бар. Міне, тыңлағыз. Біздің Ғали, міне Ғали мен енді о. Мен бит Ғали Ғалимович. Біздің Ғали бигрәк тату кәжә белән.
Менә кәҗә карап тора тәрәзәдән. Гали аны пешән белән кунак итә. Кәҗә рәхмәт укый, сакалын селкетә. Шулай, дуслар. Тукай дигәннән әле тагын бер бик әйбәт шигыре бар. Сезгә дә кагыла бит ул. Эй балалар, эшләгез сез. Иң мөкаддәс нәрсә эш. Эш агачы һәр вакытта бик юмарт китерер җимеш. Тагын берсен сөйлимме? Паратны сөйлим әйдә. Җиктереп парат Казанга киттем топтур. Ярар, мин көне буе сөйли алам. Киләсе очрашуларга кадәр. Сау булыгыз. Парат, от, кәҗә, сарык. Тукай бөтен хайваннар турында да язган ул, молодец, Тукай. Машалла.